Кешеләргә ярдәм итәргә Альбина Борисова һәр эш иртәсен шундый девиз белән башлый. Башкача мөмкин дә түгел, кеше капиталы белән эшлибез бит дип белгәч. Биредә ул 1996 елдан бирле. Бүлектә эш күләме артканнан арта бара. Бу бездән оешкан булуны таләп итә. Без үз һөнәри бурычларыбызны төгәл үтәргә тиешбез. Чөнки пенсияләрне һәм башка социаль түләүләрне башкару шуңа бәйле. Бу җиңел булмаган вакытта төп авырлык пенсияләрне билгеләү, кире санау һәм түләү, шул исәптән социаль түләүләр бүлекләре хезмәткәрләре җилкәсенә төшә. Әмма ил башлыгы карарларын үтәргә идарәнең башка хезмәткәрләре дә булыша. Татьяна Хорошева 2 бала әнисе, авыр тормыш хәлендә калган гаиләләргә ярдәм кирәклеген яхшы белә. Управлением выдано более 4000 сертификатов. Идарә ана капиталына 4000-нән артык сертификат тапшырды. 256 федераль закон нигезендә хәзер агымдагы елның 1 гыйнварыннан соң туган бер балалы гаиләләрнең дә сертификат алуга хокуклары бар. Аның суммасы 466 меңнән артык. 15 апрельдән башлап сертификатлар электрон рәвештә бирелә. Аны шәхси кабинеттан табып була. Моннан тыш безнең бүлек тырышлыгы белән 2000-нән артык гаиләгә үз вакытында 5000 сум күләмендәге түләүләр тапшырылды. Иртә таңнан кичкә кадәр пенсия фонды идарәсе белгечләренең эш көне соңгы айларда еш кына шулай озынайтылган. Үз гаиләләре турында да онытып, алар башкаларга ярдәм итү өчен соңга кадәр эшләгән. Коллектив үзе бер гаилә сыман, шуңа да бигдә эш шартлары идәгечә, бөтен җирдә чәчәкләр, гөлләр һәм күңелгә якын кул эшләнмәләре. Мы выплачиваем ежемесячно выплаты. Без 3 яшькә чаклы балалар өчен каралган ай сайын түләүләрне башкарабыз. Моннан тыш 16 яшькә кадәр балалар өчен бирелә торган 10 мең сум күләмендәге түләүләр дә безнең җаваплылыкта. Андыйларны 10 меңләп гаилә алды. Шулай да көн сайын кредит оешмаларыннан кире кайтарулар күзәтелә. Чөнки гариза язучылар шәхси счетларын дөрес күрсәтмиләр яки башка кешенекен язалар. 80 хезмәткәр һәм 16 пенсионер. Пенсия фондының Нурлат районнары идарәсе коллективы үз һөнәри бәйрәмен елда табигать кочагында уздырган. Быелгы ел моңа үзгәрешләр кертте. Аңа да карамастан, бәйрәм барыбер булачак ди идарә җитәкчесе. Быел инде без ул бәйрәмне коллектив белән эштә бергә каршылыйбыз. Түләүләр буенча рейтингта иң яхшылары Россия Федерациясе президенты карарларын үтәү буенча Нурлат районнары идарәсе үз эшенә шундый бәя алды. Теләкләрем шул, исән сау булсыннар, семьяларында, гаиләләрендә бәхет булсын, тынычлык булсын, күгән безнең алдагы максатларга ирешергә булсын.